Әйт син аларга, белгән белән белмәгән бер булырмы? Аллаһның Рәсүле саллаллаһу алейхи ва сәллям кем гыйлем алу юлына басса, Аллаһ аңа җәннәткә алып баручы юлны җиңеләйтә дигән. Гыйлем сүзе Коръәндә 70-тән артык урында кабатланып килә. Тәфсир галиме Габдулла ибн Габбас гыйлемнең фазиләте турында булай дип аңлаткан. Гыйлемне кабатлау минем өчен төнне намаз укып чыгуга караганда яхшырак. Имам Нәвави моны гыйлемнең файдасы кешенең үзенә генә булмыйча, башка кешеләргә дә булганы өчен дип аңлаткан. Гыйлем кешене үстерә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Иннама яхшаллаһа мин гыйбадихил гулама." Хакыйкый курку белән Аллаһтан галимнәр курка дип әйтә. Кайчан курка ул? Кайчан ни? Һәм менә монда Магруф аль-Кархи исемле бер галим әйтә: "Кейфе яттaqi ва хуа ла яғриф кейфе яттaqi" дип әйтә. Ничек тақва булсын шул кеше, әгәр дә белмәсә тақва булырга ничек кирәк икәнен. Ә белү ничек була? Гыйлем аша. Шуңа күрә динебез гыйлемгә зур игътибар итә. Ягъни гыйлем алып, менә бу әйберләр харам икәнен, бу әйберләр халал икәнен, бу әйберне үтәргә кирәк икәнен. Ул зур ниғмәт. Элек-электән мөселман галимнәре дин белән фәнне күздә тотып, кардәшләренең ике канатлы булуы турында хыялланган һәм үзләре әлеге хыялны тормышка ашыру юлында хезмәт иткән. Нәтиҗәдә мөселман мәгарифе төзелгән. Хәзер Татарстанда дини гыйлем махсус мөселман уку йортларында үзләштерелә. Бу система бездә күп баскычтан тора һәм 700-дән артык мәчет курсларын, 8 мәдрәсәне һәм 3 югары уку йортын берләштерә. Аларның максаты гыйлемле, әхлаклы дин әһелләрен тәрбияләү, үз милләтебезгә хезмәткә әзерләү. 1808 елда төзелгән хәзерге Ал мәчеттә исламны кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә урнашкан. Шәкертләргә мөмкин кадәр уңайлыкларны тудырырга без тиеш дип уйлыйбыз инде. Өстке якта безнең анда гыйбадәтханә иде, анда шәкертләребез сыймый. Шул сыймау сәбәпле инде кичке бүлектә булганда, шул вакытта читтән торып укучылар килгәндә дә мәйданчыл әз булу сәбәпле менә без аста гыйбадәтханәне булдыра алдык. Монда инде рәхәтләнеп сыябыз инде хәзер. Советлар чорында манарасы киселгән, михрабы үзгәртелгән тарихи мәчет бинасы кабат халыкка кайтарылганнан соң бирегә 1998 елда мәдрәсә күченгән һәм уку-укыту белән бергә төзекләндерү, мәхәллә тарихын өйрәнү эше дә алып барылган. Һәм менә күзгә күренеп, мәчет тә, мәдрәсә дә элеккеге хәленә кайтарыла. 20 ел дәвамында файдаланылган мәчет бүлмәләре мәдрәсә максатында торган саен әзрәк кулланыла. Һәм хәзер шәкертләр аерым бинада укый. Тыштан яңа булып күренсә дә, ул да тарихи йорт. Революциягә кадәрге чорда шәкертләр биредә яшәп укыган. Шулай да исламны кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәнең төп үзенчәлеге татар телендә генә белем бирүдә. Биредә татар мәхәлләләре өчен имамнар әзерлиләр. Бу 30 елда бер генә дә үзгәртелмәгән максат. Алар татар телен белмәүчеләр күбрәк килә. Шуңа да карамастан ничек кенә булмасын, мәдрәсәнең төп максаты шунага корылган икән, шәкерт инде ул дәрестә генә алып, дәрес белән генә татар телендә сөйләп китеп булмый. Без инде менә ул вариатив якларында карыйбыз. Шәкертнең мәдрәсә бусагасыннан кергәннән соң, аның максаты монда татар мөхитен тудыру. Ул кием белән булсын, сөйләшү белән булсын, гореф-гадәт белән булсын, алар бөтенесе бәйләнеп бара торган. Бигрәк тә менә ул шәкерт, беренче сыйныф шәкерте килде, инде озакта үтми, бер ай эчендә ул менә шушы минбәргә басып, вагаз сөйли башлый. Ул аны ничек сөйли? Хаталанып сөйли буны. Ул туктап калып сөйлиме? Ул шул ук вакытта сүзләрне дөрес әйтмиме? Менә монда мәдрәсә бинасында хаталанырга мөмкин. Аны төзәтүче остазлар монда утыра. Ә инде мәдрәсә бусагасыннан чыкканнан соң аның хаталанырга хакы юк. Ул дөрес иттереп алып барырга. Шуның өчен шәкертләр моны аңлый. Агымдагы уку елы тәмамланды. Чыгарылыш төркем шәкертләре диплом яклап эш урыннары эзли торган вакыт. Хәер, аларның күпчелеге уку дәвамында гыйльми иҗади тәҗрибә туплаган яки аларны укырга юллаган мәхәлләләргә юл тотачак. Хәзер мәдрәсә яңа уку елына шәкертләр туплый. Исламны кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә бөтен Россия татар мәхәлләләре өчен дин белгечләре әзерли һәм ил буйлап сибелгән милләттәш егетләребезне Казанга гыйлем алырга чакыра. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا
Qur'an хафизлар, ягъни Аллаһ сүзләрен яттан белүчеләрне әзерләүче Үзәк республикадагы дини яңарыш үсешенең яңа тармагы. Гәрчә ислам тарихында хафизлык Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманыннан ук килсә дә, советлар чорында бу чыл бер бездә өзелгән. Хәзер Татарстанның үз хафизлары бар. Аларны әзерләүче үзәк бар һәм биредә 33 шәкерт укый. Алар үзебезнең республикадан гына түгел, Россиянең төрле төбәкләреннән төрле милләт вәкилләре. Араларында татар егетләре дә бар. Аларга шикәндә быел бөтен Россиядән дә килделәр. Күрше регионнан да бар, Ульяннан, Башкириядан да бар, хәтта Кавказдан да бар. Аларга шикәр, Кавказлар да безгә килә башладылар, кызыксыналар. Чөнки бездә үзенчәлекле өйрәтү укыту, бездә бит инде ул югары уку йорты. Шуңа бездә икенчеләр укытабыз, аны күрәнне дә ятыйлар һәм дини гыйлемнәрне дә алалар. Шуңа инде кешеләр шуны күреп кызыксыналар. Хафизлар үзәгенә укырга керүчеләр өчен Коръәннең 30-нчы өлешен булса да белү шарт. Яшерә торган мәгълүмат түгел, замана мөселманнарның күбесе намаздагы аятларны гарәпчәдән түгел, ә кириллицага күчермәдән ятлаган. Дини яңарышка инде 10 еллар узса да, безнең арада әле һаман да шул рәвештә дәвам итүчеләр күп. Ни өчендер Коръән хәрефләрен танырга өйрәнүе авыр, аны ятлау гомумән мөмкин эш түгел кебек санала. Югыйсә, моның мөмкинлеген раслаучылар бездә җитәрлек. Юк, авыр түгел. Но иң мөһим, иң главный санала сабырлык. Чөнки может кешеләр уйларга кирәк, анда феноменальный память кирәк. Алай түгел. Кеше баштан әзрәк ятлый, аннары күбәя бараныкы, өстәлә бара. Коръән хафизлар үзәгенең 3-нче курс студенты Вадим кардәшебез Пермь краенда туып үскән. Үзәк турында интернеттан белеп Казанга килгән. Укырга керер өчен башкаларның укыганын тыңлап, үзлегеннән берникадәр сүрә ятлаган. ДЦП, церебраль паралич диагнозы белән дөньяга килгән татар егете туган җирендә программистлыкка да укыган. Сөйләве буенча, өйе белән уку йорты арасындагы 4 чакрымны да тимер юл аша салынган биек күперләр аша узып, җәяү йөргән. Хәзер Габделкуддус исемен алган кардәшебез авырлыкларны кечкенәдән үк җиңәргә өйрәнгән. Булашалар, әлхәмдүлилләх. Әйбәт все. Монда да бит баскычлар биек. Мы уже привык же. Первое время это, конечно, аура было, и потом уже привыкаешь вот, ко всему. Сам, когда в первый раз куда-то приходишь, конечно, непривычно уже, куда, как, что делать самому, как это, чтобы никого там не утруждать, может быть, не просить, чтобы самому научиться, да. Вот. Постепенно привыкаешь уже, придумаешь уже. Так. Сезгә белмим инде менә бу Коръәнне ятлый башлагач, динне өйрәнә башлагач, җиңелрәк булып киттеме, рәхәтрәк булып киттеме? Алхамдулиллах. То есть, как-то уже, как сказать, вот ко всему относишься так спокойно. Все, что с тобой происходит, получается, да, ко всему относишься спокойно. Когда ты понял, что ты для чего-то сотворен, например, когда ты понял, что у тебя есть определенная цель, да, и ради чего ты это делаешь, как бы, чтобы награду получить, саваб, все это. То есть трудностей нет. Если ты искренен в том, что ты делаешь, у тебя трудностей не бывает. Коръән хикмәт, ул дәва чыганагы. Йөрәк үзәге аша тәэсир итә торган шифа төймәсе. Аны укыган, аны ятлаган, аны белгәннәр барысы да моның белән килешә. Мөселманнар белә һәм ышана, әлеге нур китабы Аллаһның үзеннән. Шуңа күрә изге аятларны укучы Ар-Рахд, күк күкрәү сүрәсендә әйтелгәнчә, һич шиксез алардан тынычлык ала. Карасак зур галимнәре, элекке галимнәрне, анда медицина буенча, химия буенча, анда Авиценна, анда яисә Хаваризми дигән математиклар, безнең галимнәрдә булган шундыйлар, күбесе Коръәнне белә торган булганнар. Һәм бер-берсенә мишәтми ул. Шулай ук мин мусульман илләрендә бик күп күрдем инде, араб илләрендә, Төркияләрдә дә бар инженерлар, политиклар бар, яисә гади кеше булырга мөмкин. Анага шушы Коръән белү ничек кымшалым. Киресенчә ул анага тегени күңелгә бер рәхәт бирә ул. Һаман укыган саен бер яңалык үземә ачам. Укыган саен үземә бер яңалык ачам Коръән укыганда. Хәтта яттан укыганда, китаптан укыганда. Анарсын инде ул иң беренче Аллаһтан китабы. Аны белән инде ул бер шундый зур дәрәҗә инде ул.
Югарыда телгә алып, Казандагы мөселман уку үзәкләренең икесе турында гына сөйләсәк тә, алардан тыш Ярчаллыдагы, Әлмәт, Буа, Ютазы, Кукмара һәм Мамадыш районнарындагы мәдрәсәләр уңышлы эшли. Татарстандагы һәр мәчеттә диярлек дин нигезләре дәресләре алып барыла. Аларда Коръән укырга да, намаз укырга да өйрәтәләр. Алайда авыр тоелса, телне өйрәтү, кул эшләре осталыкларына, милли бизәкләр төшерүгә өйрәтә торган түгәрәкләр дә эшли. Казандагы тагын бер тарихи, данлыклы Мөхәммәдия мәдрәсәсе шәкертләре хәзер төзекләндерелгән, яңартылган һәм заманчалаштырылган бүлмәләрдә укыячак. Исламны кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәдәге кебек үк биредә дә көндезге, кичке һәм читтән торып уку бүлекләре бар. Димәк, авылларда яки илнең башка төбәкләрендә яшәүчеләрнең дә дини гыйлем үзләштерергә мөмкинлеге бар. Россия Ислам университеты белән институтында исә югары белем бирелә. Булгар Ислам академиясе Татарстандагы хәзерге мөселман мәгарифенең иң югары баскычы. Биредә ислам фәннәре докторлары әзерләнә. Гыйлем алырга бар мөмкинлекләр дә тудырылган. Гыйлемле булырга теләүчеләр бармы? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Muhtaram gaziz kardeşlerim, mübarek bolsun cuma günlerimiz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala Kur'an'da ayta Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Yani bu Kur'an-ı Kerim hakikatte halklar için hidayettir dedi. Hidayet degen söz ol hak yolunu ko'rsatuvchi kitaptır. Ve yubashshirul mu'minînellezîne ya'malûnas-sâlihât. Hamda izgi amal qiluvchi müminler için ol şatlık dedi. Hem ve ecran kebira hem büyük ecir dedi. Yani şu ayetten bizge anlaşılgancha Kur'an-ı Kerim ol bizge baxit çıganağı, ol bizim için hidayet çıganağı, müminler için ol şatlık hem büyük ecir beruvchi kitaptır. Allah subhanahu ve teala Kur'an'ni türlü isimler bilen atagan. Eng meşhur isim, bütün kişi bile turgan isim ol Kur'an ismi. Allah Teala ayta inna jam'ahu Qur'an dedi. Hakikatte biz bu Kur'an'ni jiyabız dedi. Kur'an degan söz cemaat ko'p o'qila turgan kitap deb tarjima qilindi. İkinci ismi olda bo'lsa el-kitabu, yani Allah Teala bu Kur'an'ni kitap deb atadı. Hem aytdi o'zining kalam sharifinde zalikel kitabu la rayba fi. Hakikatte bu kitapta yani Kur'an'da şik ham şübha yok Allah'tan indirilganini dedi. Muhtaram gaziz kardeşlerim, ni için kitap deb atalgan? Çünkü bu Kur'an'da bütün kanunlar, bütün hikmetler, tarihi vakigalar o'z içine jiygan aybirni kitap deb aytalar. Şuna göre Kur'an-ı Kerim'nin de ismi kitap gana tugul, el-kitabu deb aytalar. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şuşulaytırıp bizge mezkur kıla. İkinci ismi olda bolsa el-Furqan. Allah Teala Kur'an'ni el-Furqan deb atadı. Furqan degan sözün ma'nası haqni batıldan ayıruvchi kitap. Haqni qaradan ayıruvchi kitap. Ham Allah Teala aytdi: "Tebarakellezî Tebarakellezî nezzelel furqana ala abdihi liyekûne lil âlemîne nezîra." Yani mübarek buldu bu Furqan, yani bu Kur'an kitabı. O Kur'an'ni Allah Teala o'zining mübarek bulgan qılına Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge indirgen dedi. Hem bu Furqan yani Kur'an galemlerge lil alemine nezira, nezir bularak yani ündevşi bularak indirilgendir. Elbette Kur'an-ı Kerim'ni anlar için bizge daimi revişte anın tefsirine hem galimlerinin sözlerine müracaat ettirge gerek. Kur'an'ı anlar için fiqh ilmi de gerek. Kur'an'ı anlar için tefsir gine tugul, aqida ilmi de gerek. Hem mantık şulay yok, Arap dili ilmi de gerek. Eğer de bu ilimlerini biz bilmesek, biz Kur'an-ı Kerim'ni anlay almayız. Kur'an'ı şu bir Kur'an'ı anlar için köp müfenni öğrenirge gerek cemaat. Bugünkü kadar Kur'an-ı Kerim'ni ahırına kadar düşünüp bulmay. Çünkü bu ilahi kitap. Allah subhanahu ve teala bu kitabını zikir deb atadı. Hem aytdi: "İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun." Hakikatte biz bu zikirni yani Kur'an'ni indirdik. Hem kıyamet gününe kadar biz onu saklayacakız. Yani Kur'an'ni bir kimne o'zgarta olmay.
Qur'oni Karimning bir harfida bir qachonda o'zgarmayacak, qiyomat kuniga qadar borashaq, ham qiyomat kuniga qadar bizdan so'ng kelgan bolalar da, aniqlar da o'qiyashaq. Ham eng muhimi muhtaram jamoat, Alloh taolani zikr deb atadi. Nishin وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. Haqiqatda biz Qur'onni jinglaytdik zikr uchun. Ya'ni kishi ani doimiy o'qirga tegish degan so'z. Kishi aning bilan amal qilirga tegish degan so'z. Esga tushiruvchi, zikr qiluvchi, Qur'onni o'quvchi bo'larmikan deb Alloh taolo aytadi. Shulay muhtaram aziz qardoshlarim, Alloh taolo Qur'oni Karimni mavg'iza deb atadi. Mavg'iza ol xayrli va'g'ashi degan so'z. Ko'rkam va'g'ashini mavg'iza deylar. Hamda Alloh taolo aytadi: "Ya ayyuhan nas, ey kishilar, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifa." Ya'ni biz sizga mavg'izani berdik dedi. Mavg'iza degan so'z jamoat ol va'g'azlovchi Qur'oni Karim kitobi degan so'z. Qur'on ol bizning uchun va'g'azgina tugul, balki ko'ngillarimizni shifolantiruvchida. Shunga ko'ra Qur'onning kelasi ismi shifa deb Alloh taolo atadi. Qur'onni shifa deb atadi. Ham aytdi: "Va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa." Biz bu Qur'onni indirdik sizga shifa bo'laroq dedi. Agarda kishi Qur'oni Karimni doimiy ravishda o'qiykan, Qur'oni Karimni har vaqtda aning bilan ilmtada ekan, nindigina avrular bo'lsa da, Alloh taolo fizik avrularında, shulay ruhiy avrularında davoli. Biz Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning turmushidan sahobalar Fatiha surasini o'qib, ishkirib, davoli turgan bo'lganlar avru kishilarni. Agarda kishi doimiy ravishda Qur'onni o'qib, aning bilan amal qilib, shunga inonsa, ishonsa, Qur'ondan shifo bo'ladi deb, u aning shifosini hech cheksiz topashaq. Ham Alloh taolo ala ul Qur'onni shifodan so'ng narsa dedi, ul rahmat dedi. Yangi bir ism berdi anga. Rahmat degan ism. Va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Shifodan so'ng narsa dedi, va rahmatul lil mu'minin. Mu'minlar uchun ul rahmat bo'laroq indirildi dedi. Hamda eng mashhur ismlarning tag'in birisini aytasim kela, An-Nur. Alloh taolo Qur'onni nur deb atadi. Haqiqatda Qur'on ul yoqtiliq, ul qalblarni yoqtirta, ul jonlarni yoqtirta, ul aqllarni yoqtirta. Ham aytdi Alloh taolo: "Vattabi'un nurallazi unzila ma'a." Sen iyar shu nurga, ya'ni Qur'onga senga indirilgan. Alloh taolo shu silaganlar bilan amal qilib, Qur'on bilan amal qilib, Qur'on bilan yashab, Alloh taolo ko'ngillarimizni nurlantirsa edi. Ham aytasim kela, Qur'on bilan yashagan kishi kun sayin bo'lsa da, aning bilan ana o'qisa da, kun sayin bir ozgina bo'lsa da o'qisa da, bir qachonda hasrat ko'rmayacak, bir qachonda og'irlik ko'rmayacak. Hamda nindigina problemalar bo'lsa da, Qur'onga zo'r e'tibor berganga ko'ra, ana ulug'laganga ko'ra, Alloh taolo uning darajasini ko'tarar. Endi Alloh taolo har bir bizga da shu Qur'on bilan amal qilirga yazsaydi. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.